Siz yanılıqlar шығарылышын қарайсыз, студияда Алина Валиева, исәнмісіз? Адым сайыны шықыр-шақыр шалылар йұрт тирәс юлларына зарланалар. Шалы халқынан татлы көштәнәш ДНР һәм ЛНР халқынан 450 килограмм шәк-шәк жиғаннар. 71 яшьлек пациенттың гомерен саклап калдылар. Ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсе табиблары кабат уникаль операция уздырдылар. Адым сайын шықыр-шақыр, аларны ямаучы да юк. 62-нче мәхәлләдә яшәүчеләр йорт тирәсе юлларының начар булуына зарлана. Проблемалы участок аркасында кайберәүләрнең хәтта машиналары да ваталырга өлгергән. Теманы Лилия Хабибжанова дәвам итә. Где-то во дворах ниже они делали ремонт, вот этот участок он прям заброшенный. 62-01 йорты янындагы юлларга машина йөртүчеләр күптәннән зарланан, бирдән бары тик әкрен генә үтеп була. Югыйсә тәгәрмәчсез калуың ихтимал. Адым сайын шыкыр һәм бу проблема беренче ел гына түгел ди шәһәрдәшләр. Дороги в 62-м, прям ужасные, причем очень давно уже, на протяжении года. Сколько раз мы уже тоже писали в ЖК, управляющей этой компании. Никто ничего, нет никаких движений со стороны компании. Ямы все глубже и глубже. Пару раз уже диски приходилось паять. Кайбер шыкырларның тирәнлеге 10 сантиметрга җитә, моңарчы аларны ямап булса да куялар иде ди машина йөртүчеләр, быел бөтенләй игътибарда итмиләр. Каждый год все это выбито. И там, и там, и там. Все жалуются, все бьют диски, машины бьют. Я на газели проезжаю здесь. Медленно надо, если сильно проедешь, прыгает машина, ломается. Электротехниклар идарә итү компаниясе белгечләре әйтүенчә, йорт тирәсе юлларын ремонтлау белән автомобиль юллары предприятиесе шөгыльләнә. Шуңа күрә юлларны төпләндерүне сорап, белгечләр шәһәр башкарма комитетына хат юллаган. В 2022 году проведено обширное мероприятие по стимулированию участия жителей 62-го комплекса в голосовании по участию в республиканской программе благоустройства дворов. Предварительно дома 62-го комплекса стали победителями голосования топ-200 дворов. Их дворы будут отремонтированы досрочно в программе «Наш двор» в 2023 году. Белгечләр әйтүенчә, шыкырлы юллар проблемасын тизрәк хәл итү өчен Татарстан дәүләт хезмәтләре порталына кереп, халык контроле бүлегендә шикаят калдырырга кирәк. Лилия Хабибжанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезнең дә бер торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Ауыр хәлдә калганнарга Шалы халкыннан татлы күчтәнәш Бердәм Россия партиясының җирле бүлеге шәк-шәк җыю буенча хәйрия акциясе оештырды. Тәмтемнар Донецк һәм Луганскка яшәүчеләргә тапшырылачак. Кытылрак киләсе материалда. Шәк-шәк гуманитар ярдәм генә түгел, Татарстанның символы да булып тора. Республика халкының кунакчыл булуын, авыр вакытта ярдәмгә килә алуын да күрсәтә ди акцияне оештыручылар. Зур булмаган фургонга ярты тонна шәк-шәк сыйдан. Әлеге татлы күчтәнәш Донецк һәм Луганскида яшәүчеләргә тапшырылачак. Тәмтемнарны Шалы депутатлары җыйды. Сейчас мы его отправляем в город Казань, оттуда централизованно будет отправлена она для жителей Луганска и Донецка. В это непростое время хочется подарить жителям кусочек радости, кусочек душевной теплоты. Шалда тагын бер акция дәвам итә. Кулдан бәйләнгән бияле, оек-баш, шарф һәм свитерлар җыялар. Әлеге акциягә теләгән һәркем кушыла ала. Ул 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Лилия Хабибжанова, Руслан Бекмөхәммәтов, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Бүгенге көндә салым түләүчеләрнең электронны почта яки СМС хәбәр аша салым түләү турында актуаль мәгълүмат алу мөмкинлеге барлыкка килде. Моның өчен Россия федераль салым хезмәте буйрыгы белән расланган форма буенча бурычлар турында мәгълүмат бирүгә ризалык җибәрүдә җитә. Ризалыкны салым түләүченең шәхси кабинетыннан бирергә, салым инспекциясенә кәгазьдән шәхсән вәкил аша алып килергә, почта аша заказлы хат белән җибәрергә яки электрон формада телекоммуникацион элемтә каналлары аша тапшырырга мөмкин. Мондый мәгълүмат форматы салым түләүчегә мәҗбүри түләүләр түләү буенча хисапларның агымдагы торышын үз вакытында күзәтеп торырга һәм пенялар исәпләүгә юл куймаска мөмкинлек бирә. Бурыч турында хәбәрләрне кварталга бер тапкырдан да ешрак җибәрмиләр. Салым түләүче баш тарту турында гариза юллап, алга таба мәгълүмат бирүдән теләсә кайсы вакытта баш тарта ала. Бурыч турында хәбәр итү механизмын гамәлгә ашыру буенча барлык файдалы мәгълүмат, шулай ук аны түләү ысуллары Россия федераль салым хезмәте сайтының бурыч турында мәгълүмат махсус битендә тупланган.
Шишне бетерделер һәм йөрәкнең бозылган митраль клапанын алыштырдылар. Яршалының ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсе табиблары тагын бер бәхетле тарихның авторлары булдылар. Медиклар Түбән Камадан 71 яшьлек пациентның гомерен саклап калдылар. Коткару тарихы турында тулырак Лилия Гатина материалында. Ну, поднимаюсь. Все спокойненько. Все уже, вроде не болит ничего. Зарастает. Хәзер Валентина Кузьмина теләсен инди күнегүләрне бик теле башкара. Менә 11 көн элек хатын-кыз күкрәк шитлеге авыртуы аркасында шүгәли дә алмый иде. Башта хатын-кыз үзенең туган шәһәре Түбән Камада медикларына мөрәҗәгать итәргә булган. Шуннан соң пациентны Яршалының ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсенә бушлай йөрәк үзенә җибәрәләр. Ул чакта белгечләр йөрәктә үк үсүче шишне ачыклый. Шундук операция турында карар кабул ителә. Пришла в себя, когда в реанимации, я даже что-то не поверила. Стоит надо мной доктор двумя пальцами. Ой, я говорю, на том свете, что ли? Батюшки, в реанимации. Я говорю, выжили. Ну, буквально на следующий день уже меня подняли. Здесь уход хороший, такие эти процедуры. Вообще еще не видел такого. А врачи, это, как говорят, люди от Бога. Февраль айында Валентина Кузьмина бу шишкә китергән миокард инфарктын кичергән була. Все это вкупе привело к тому, что у пациентки нарастала эта сердечная недостаточность. Было принято решение удалить тромб и одномоментно спротезировать митральный клапан с ликвидацией митральной недостаточности и ушивания ушка достаточно большого, потому что предсердия были очень большие у пациентки. И все это грозило инсультом. Операция 5 сәгать дәвам итте. Пациентның йөрәгеннән табиблар тавык йомыркасы зурлыгында шишне алдылар. Хәзер хатын-кызның тормышына берни дә янамый. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу дүшәмбегә әзерләнгән яңалыклар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23. Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь. О цене договоримся. Мебельный центр «Соло». Новый город 4110.